Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне Gong TV спорт һәм музыка каналы сәламлый. Һәм сезнең каршыгызда йолдызлы алачык тапшыруы һәм аның алып баручысы гадәттәгечә Артем Пискунов. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә тагын бер уникаль кунак. Уникаль диюм, аның уникальлеге нәрсәдә? Ул үзе җырчы, үзе баянда, гармунда уйный, үзе җыр яза, үзе бии. Бу универсальный кеше. Бездә бүген кунакта Айзат Шәйхелмәрданов. Исәнмесез, Айзат әфәнде? Сау. Ничә хәлләрегез? Аллаһка шөкер. Әйбәт кенә килеп җиттегез. Аллаһка шөкер. Күренеп тора сәхнә кешесе, костюмнар, кара костюмнардан, күлмәкләрдән җылмаеп тора, күренеп тора. Айзат абый, шундук сорауларга кирип китәбез инде. Сез үзегез актаныш ягыннан, минем белгәнчә, бала чактан ук менә күреп торасыз, тамашачыларыбыз менә гармун, баян, баянов дигән мысы менә Тульская. Шушы бала чактан ук шушы инструментлар сезгә уенчык булдымы? Әллә сез укыдыгызмы буларга? Артем, дөресен әйткәндә, бала чакта инде ул мин музыкант буламдыр дип һич башка да китермәдем. Но шулай да кызыклы мизгелләр, берничә генә мизгелләрне искә төшерәсем килә һәм тамашачыларга, кадерле тамашачыларга, албашылар сезнең алда. Мин нинди китап тотаммы, нинди чемодан эләгәме, нәрсә эләгә, шакмаклы булсын, главное, әзенә тартылсын. Менә шуны китапларны алып, менә шундый диваннар башына утырып, гармония идерим инде нишләптер. Но тора бара мин әкренләп рәсем ясый башладым. Бик рәссам булырмын дип тәхыялландым. Ну, бар яктан да бәлки Ходай Тәгалә биргәндер. Творческий личность әкрен генә адым атлаганмын мин үземчә. Минем рәсемнәр ул шурда район күләмендә авылларыбызның төбәкләрне үтеп, Казан шәһәрләренә җибәрелде. Ну, нишләптер кире әйләнеп кайтмады әлбәттә. Ул урыны беренче булды микән, өченче микән? Кайбер миллионерларның залларында әлеп торадыр әле ул картиналар. Менә шулай. Бәлки бер аукционда күрсәгез үзегезнең картина неизвестного художника продается $1 миллион дип күрсәгез, ә? Но тагын бер генә менә искә төшереп, искә алмыйча булмый. Бүгенге көндә Киров мәктәбендә, безнең Актаныш районы Киров мәктәбендә Илсия исемле Илсия ханым Загитова ул эшләп ята. Музыка мәктәбендә, музыкадан укыта инде. Ул безне беренче тапкыр менә төбәкара конкурска алып барды. Мизеле шәһәрендә булды. Зур шара, конкурс, без монда гран-при беренче урынны алдык ансамбль белән, егетләр ансамбле белән. Менә шул вакыт миңа эс салды инде. Әйтәм, сәхнә минеке икән. Шады, сез сәхнәнең тәмен тойдыгыз шул вакытта. Менә шул вакытта минем күңелгә ниндидер йөрәк кылларына, күңел кылларына читкән инде Ходай Тәгалә. Сезгә ул вакытта ничә яшь инде? Бу якынча 5-6 класслар тирәсе, якынча. Димәк, 12 тирәсе инде. Шул тирәләр якынча әйтәм. Но менә шуның белән җүпләп куясым килә 8-9 класслар тирәсендә. Миңа нишләптер менә гомер буена, тормыш буена шулай бара. Иң беренче төшкә керә бөтен нәрсә. Ходай Тәгалә биргән берәр инде дар бар микән инде. Элек бит иртәнге сәгатьтән радиодан гимн уйный. Гимн бара матур гына, мин төштәме, өндәме дип шыннап йоклаганмын. Рамил Курамшин уйнап җибәрде гармунда, баянда. Аның йөгеректә шул йөгерек кенә кием шуннап мин уйныйм икән бу. Шуннан соң 8-9 класслар тирәсендә минем кулга баян килеп эләкте. Бу булды мәктәптә, спорт залда ниндидер бәйрәм булгандыр дип күрәсең. Шушы спорт залга кергәч, шушы гармунны алып, мин буквально бер атна эчендә 1-2 көй өйрәндем. Бер атна эчендә баянда. Менә шул сәгате суккандырны күрәсең. Бер нинди белемсез. Авыл җирендә безнең уникаль слух булган инде, димәк, кичкенәдән үк сез ишеткәнсез инде. Күрәсең, нидер булган. Димәк, бала чак 12 яшь булгач, димәк, бала чактан ук сез артист булам дип хыялланган кеше. Шулайдыр, күрәсең. Үзегез Актаныш ягыннан булсагыз да, менә сезгә танылу, инде зур сәхнәләргә чыгыш ясау дип әйтергә була, Балташ районында насип булган. Актаныштан Балташка нинди юллар китерде? Менә шуны сөйләп китегез әле безгә. Бик озын юллар булды. Юк, Актаныштан Балташка булды, хайран барырга кирәк. Берсе бер границада, берсе Башкортстан границасы, берсе Мары якларында. Ну, читләтеп үтеп сөйләшергә яратам инде әлбәттә, но кыскача булырга тырышам. Армия сафларында әйтеп үткәнемчә, мин дә горурланам шул статусым белән дип әйтәсем килә. Мин сугыш ветераны, нинди сугыш, кайсы сугыш икәнен дә әйтеп торырга кирәк түгел. Исән сау кайтуыма рәхмәтле Ходай Тәгаләгә дә, туганнарыма, әтиәнимә. Шуннан соң армиядан кайткач Актанышта
Ağdil Jırbi ансамблінде биючі болып эшләдем. Беләбез ул ансамбльне, бик танылган ансамбль. Бүгенге көндә дәүләт Жырби ансамблінің статусында ул. Менә без дә анда күпмедер өлеш керткәнбез дип Сез анда биедегезме әле? Мин биюче идем, солист идем, үземчә сольный чыгышларда бирделәр миңа ансамбль, анда 8-әр, 9-ар, 10-шар, 15-әр бию менә бийтәләр. Инсан һәм искә алмыйчы мөмкин түгел, шушы урында бик зур рәхмәтлемен. Чөнки менә именно Актаныштан шушы шәхесләр, мәдәният хезмәткәрләре алар үзләре чын йолдызлар дип әйтәсем килә. Менә Робсон абый insan bir şey familiyalarını unutan bulsam bir Afrika kurslarında İnsan Husayinov bir bizim bildiğim bir kişiliğine İnsaf Habibullin bayançılar Mirza Nur Farukşin, Gazinur Farukşin'in abisi Alaşın ataklı bayançılar, jırçılar, büyüşçüler bütün ülkelerde bulduralar idi. Albin Apa bu günde hatli medeniyet ülkesinde işte citekli medeniyetine aklanışının bütün jırbi ansamblyları. Ülfet abi, Tahir abiler. Şular bilen siz hizmetleştirip gittiniz inşallah. Onlar bana bütün mene yöneliş bergenlerde dip sanıyorum. Şundan mene andaşladınız. Niçin Baltaş'a gittiniz? Baltaş'a indi bu mizgilde etezim bile mehabet getirgendir. Mehabetdeki mehabet kendisine bir şey etmeyiciler şöyle. Baltaş'ta iken benim mehabet. 2000 yıldan koyup Baltaş rayonu iki orunda hizmet ettirge hem gün көрүргө туры келди. Ул birinci Tünter авылына кайттык biz. Tünter авылында 6-7 yıl yaşап, анда инде folklorlar, büyüler, basın эшләп инде, diskotekalar ясап, түзүклөндүрүп, иң мөһиме мәдәният йортун түзүклөндүрүп, шулай итеп бик матур гына күркәм менә эшләдек. Соңыннан 2007 елда мени инде Балташ районының Балташ мәдәният йортына директор итеп эшкә алдылар инде. Рәхмәтлемен Балташта ул чорда Марат Хаич Зарипов эшләде инде, аның бик зур өлеше керде китердүгә, хезмәткә алынуга. Линара Гинятовна ул чорда, Рафис Садыков мәдәният бүлеге мөдире булды ул чорда. Авылдан yoklап алды диярлек шулай. Күргәннәр дә инде сезнең тегендә бу биткән клубны, безнең район клубында ясап бирмәс микән дип чакырганнар. Бергә эшлисең инде ул чорда. Анысын мәрхүм инде хәзер көндә Әнес абый Сабиров үзенең җырларын иҗат итеп миңа калдырды. Ул бергә тальяннарда, гармоннарда, курайларда, баян моңнарында. Сез курайда да уйныйсызмы әле? Курайда да уйныйм. Бүген курай. Астагфирулла тәүбә. Малай, менә бит кемнәр үрнәк кешеләр, үрнәксез шуларны үрнәк. Алар бит бүлдереп гафу, алар бит барсы да шул бер кнопка, бер инде масы менә кнопка тегесенә өрергә кирәк. Менә мәхәббәт китерде дидегез Балташка. Димәк тормыш иптәшегез Балташ ягыннан. Нәкъ шушы менә Балташ районы Төнтәр авылында. Ничек таныштыгыз алар белән? Казанда таныштыгызмы? Казанда мәдәният һәм сәнгать университетында укыдык без. Мин инде армиядан соң булгач. Армиядан соң укырга кирдегез шунда. Яшем барса да мин килеп кердем. Теге үземне армиядан кайткан җегет накачанный үземчә инде. Хатыным Ләйсәрә Илдусовна Мулагаева ул чорда чыкты да хор классыннан. Мин костюм шалбарлардан яратайым ул чорда инде галстуклар тагып килеп чыктым иштен. Айзат астан үскә карап чыкты да бар бер җүннәрәк эшкә керәләр. Бер җүннәрәк эшкә бармыйсыңмы соң? Шулай итеп, һаман да шулай юмор хисле хатыным җүннәрәк эшкә. Менә шулай танышып киттек и мин аңа әйттем инде ятимә кыз хатыным инде 5 яшьтән 13 яшьтән 5 яшьтән әтисе мәрхүм була, 13 яшьтән әнисе. Мин кичкенәдән үк менә шундый кыерсытылганнарны, авыр тормышларны, көчсез, хәлсезләре яклап, менә шундый ниндидер защитник итеп һәр вакытта сез ветеран кеше шуңа күрә ансында Худай Тәгалә шулай итеп җибәргән. Шундый хис белән яшәдем, шулай яшим дә мин һаманда. Мин вот танышып шул чорда хатыным белән Ләйсәрә белән әйтәм, мин сине именно туган авылыңа алып кайтып, шуннан яши башлыйбыз әйтәм. Әйдә, с нуля башлыйбыз әйтәм. Мәхәббәт уятам үземдә авылга. Шул сүз яңгыргач, җүнне тапмыйсыңмы дигән сүз җөмләдән соң сезнең арада мәхәббәт ялкыннары кабынган. Ярар, менә кайтып киттегез шулга. Менә сорамакчы идем, культура институтында, университетдадыр ул вакытта университет микән? Хәзер дә университет булган инде ул. Башта без кергәндә академия. Кулек. Кулек. Нинди факультетта укыдыгыз сез анда?
Benim turmuş yolum pek bagатый уку мәсьәләсендә, чөнки мәктәпне бетергән чорда мин Алабуга бию, Алабуга агарту училищесының бию факультетына кертеп тыктылар мине. Шу жанда да булдыгызмы? Әйе. Но мин опять-таки әйләнеп кайтам, түгәрәкләп завершать итәргә уйлыйм. Баянга, гомер буе баянга хыялланып әйме, син әйбәт бийсең икән җегет, кирәле дип, шунда да биюгә кертеп куйдылар. Бу чорда минем шәхси мәсьәләләр операция булып, шуның белән мин театрларда эшләп, временно инде шул армияга китеп, шулай тәмамланды ул чорлар. Армиядан кайткач, менә бу очракта инде син әйбәт җырлыйсың икән дип, хорда кешеләр, егетләр бас баритоннар юк, ул вакытта баритон, басовый партия. Ул вакытта баритон, хәзер баритон түгелмәле. Юк, ул чорда юк иде андай тавышлар инде. Булмаганда күрәсең, әзрәк Марат Яхиевич бик хөрмәтен зур ул шәхескә хорга керәсең, булды, бетте. Хорга кирдем, шулай торып. Ярар, Хорда укыдым. Мәсәлән, түгәрәкләп куйдык, үзегез әйтмешли. Хәзер сез Казан филармониясында эшлисез. Казанда. Менә димәк, Балтачта бит директор булгансыз, инде шунда гына да калырга мөмкин булгандыр, ләкин сезне ниндидер көчләр Казанга алып килгән. Аммасы ничек булды, ничек килдегез Казанга? Зур танылу эзләп килдегезме? Монда юллар күбрәк дип килгәнсездер инде. Менә дөресен әйткәндә, Артем, авыл җирендә, мин үземнең тормышымда һәрбер баскычны әкренләп үтеп барам дип саныйм инде. Хәзерге заманда бит яшьләр дә менә омтылып, максат куялар да тиз барырга, бүтән баскычны тиз үтәргә кирәктер дип саныйлар инде. Максат кую буларак әйбәт ул. Авыл җирендә эшләдем, район җирендә дә, но һич уйламаган идем, әлбәттә, максатым да юк иде. Язмыш шулай китереп чыгаргандыр инде, әлбәттә. Но шушы мизгелдә менә ул шеметү дип кабул итәләрме, кагылу дип кабул итәләрме, мин берәүндә хурлыйсым да, берәүндә арышасым да, ачулансым да килми. Мин язмышка рәхмәтле беренчедән, ул түнтәргә алып кайтуына, Балтач җирлегендә эшләгәнгә, менә шушы мизгелдә хөрмәтле тамашачылар дөрес кабул итсеннәр. Язмыш шушы сәгатендә сукканды, сиңа энекәш Казанга китергә, хатының да әзрәк арып киткәндер, әзрәк шәһәр күрсен дип, балаларың үсеп җитте, укырга керсендер дип. Но шушы мизгелләрдә әйтәсем килә, бик зур шәхес, бәлки шәхес дип үзен санаган кешедер. Мин исемләп сөйләшәс килми, әлбәттә, бер абзыйбыз миңа шундый матур гына сүз әйтте. Энем, синнән күпме җитәкче яшьләргә тырыштык без. Но шул баянаны күтәреп тугансың, шул баянаны күтәреп үләрсең инде дип. Шулай дип әйттем. Менә үзе генә ишетсен дә, үзе генә кабул итсен. Но минем һич уйламасыннар, кадерле тамашачылар, берәүгә дә үпкәм юк, чыннан барсына да рәхмәтле. Ну, 2000 елда кайтканнан бирле нәкъ шушы кеше авызыннан мин ишеттем, әлбәттә. Кая безнең килен дип авылларга килеп эзләп әйме. Шуннардан төрле вакыт була, бит анда дискотекасын үткәрә кирәк, мероприятиясын үткәрә кирәк, шаурга кирәк. Ул директор мен или художественный руководитель, сәнгать җитәкчесе дип кабинеттан утырып булмый. Йөргә кирәк, мәктәбенә керә кирәк, авыл советына керә кирәк, директорын күрә кирәк. Вот шулай әкренләп без сәгать суккан, бүгенге көндә квартирабыз бар, Аллага шөкер, Казан уртасында, Казан пропискасы белән име, кызым укый, Аллага шөкер, профессиональный колледжда, улым янында гына, якын гына 90, неважно ничәнче гимназияда. 90 неважно ничәнче шундый сан бар җәмәгать, бер дә уже 90 неважно. Укып ята 5нче класста, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Барсы да тормышыгыз түгәрәк икән. Түгәрәк, Аллага шөкер. Азат әфәнде, тормышыгызга күз салдык. Әйдәгә без бер чыгышыгызга да күз салып алыйк әле тамашачыларыбыз белән. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара.
Azat efendi, siz Revuşlar Yumur Tiyatrı yigitleri Fidail Zaripov, Rafil Celaliyevlar bilen köptenden işleysiz. İcatınız alar mühim rol oynadı mı icatınızda? Nişik tanıştınız siz alar bilen? Baltaş'tadır indi elbette. Elbette. Erçim, aytganimcha Baltaş rayonunda indi ko'p yigitlar qizlar bilan tanıştırdı elbette, ko'p shaxslar bilan, ko'p yetakchilar bilan, ko'p xalq bilan aralashdik, ko'p motor kishilar bilan. Mana bu o'rinda aytasim keladi, mana olma ağaçından olmanı üzüp aşağılançı, anın indi tamarini jibərə kerak, o'tirtirə kerak, o'stirə kerak, ko'sasini naq etirə kerak, şulay bit. Şunun şekilde min Baltaş rayonunda kimnidir tutup o'qituvchilar shekilli Ma'arif ülkəsində shekilli o'tirtib öyrətmədim deb sanıyorum indi o'qituvchilar shekilli mana shuni öyrənəsin deb o'qitdim, o'qituvchi olarak sanamıyorum o'zimni. No mana Baltaşdan kuchinib ketgan chirda Ramil Rashtish Lutfulin, hozirgi glava bizning Baltaş rayonining indi ol bek aqlli bir so'z aytdi. Ayzat, mana sen konsertlarda chiqish jasaysan, turli choralarda, zo'r choralarda, tug'ilish maymi, saban to'ymi, ular bit yoshlar naq oiladagi so'y bola shekilli sening ijroingni eshitib, o'ynag'ingni eshitib, mana shunday tarbiyalanadi. Şulay bit, o nindi ülkəyə qalsam da şulay ekan, qarasa işim kishi jamiyatda birsin-birsi tərbiyəli. Mana bu şərtdə şulay. Min tatar monlarına, tatar jırları türlü konkurslarga alıb barganda biz Necip Salixovich Aminov büyük şəxs, jırçı, kompozitor bu gündə pensiyada bolsa da ayak tərəf motor itib işləb yataq xidmət qoyub. Necip abi bilan o öyrətdi jırlarga, min akkompanyator, konsertmeyster olaraq Rafil Celaliyevga Elfiye Fazil Rahmanova bu gündə Tatar Dövlət Jırbi Ansamblində solist var. Radik Shakirovga oynadım men, Xayranına birgə konsertlar, çıxışlar yasadıq. Moskva, Ivanov şəhərlərində, Ulyanovski türlü tübəklərdə bolduq indi. Dilara Vakidova mana bu gündə Orşa Külliyatının muzika fakültetində bilgiç vokalistlar tərbiyəli. Mana şoy turib Xayran kimlərni iskə almıyor, Köpkene jırçılarga oynagansız, köpkene jırçılar sizde big yarata eken. Mene Fidail Zaripov'da sizsiz bulmuy dip eyte, mene konsertda ajatsız bulmuy dip eytken qaysı artistlar sizge big reaktör şey, qaysylardan oynara, nindi təsirler qaldıralar artistlar. Mene mısına oynağı rahat, mısına ezrek bulamı şunday xal? Mene Arçım, dürüstün aytkanda sizin sorağınızda başında cüplep koyalmadım. Revuşlar Yumur Tiyatrının yigitler bilen bu gündə bir 2-3 konsertlarda, zor çaralarda qatnaşdıq. Indi biz Filarmoniyada mına çıxışımız boldu. 2 tapqır uzğan yılda düşürdülər alar. Həmməsinə də rəhmətli min. No, bigərək də onlar bilen tanıştırу üçün Aydar Ghali Askarov, yaxın dostum. İndi biz bunday korporativlarda, toylar, meclislerde, yubileylar, bebe yaşları, şunday çaralardan tanışıp birgə min direktor болып işləyən çırda ol min құласында da işlədi. No, min onu в счет кіртмеймін. Просто кіші olarak bek yaxın dost, tərbiyəli jigit. Həm ikincisi tağın Fidail Zaripov. Onu bizning Baltaş rayonuna qaytqandan beri bek podдержать. Hər bir konsertlar, çaralarda onun bilan şınlap direkt болып. Көмек aytkanda Rafil Celaliyev'nin konsertinde qatnaşdım men, Allah'a şükür. Onun bilan da türlü çaralarda, bunday konkurs çaralarda da oynab, aralaşıp birgə yaşadık, işlədik. Zor artistlarning har birisine birer tapqır bolsa da, ili kichkinagina meroperiya çarada bolsa da oynab chiqqan bo'ldi. Men har birisini mana yaqin yanaşa basıp, yarışıp oynaw degan söz tugul. Хотя бы yondagina bolsa da basıp o'zini fikrlarini aytgan shaxslar ko'p bo'ldi. Masalan, Ilham abi Shakirov ham Rashid Mustafin Tunterda ishlagan yerda 2 yilmi 3 yilmi yashagandan so'ng kelib tushdilar. Vallahi Ilham abi Shakirov jırlab jibergan repetitsiyasi. Terezeler zıngıldap duran, şok kattım. Mene hikmet bu. Ne bu uğrayın? Gülzada pa Safiyulina'ga oynadım men. Целый без репетиций kirib, Qaraduğan Medeniyet Yurtunda buldu Baltaş rayonunda olşurda. No, mene ko'p shaxslar bilan, ko'p artistlar bilan benim Baltaşda yaşagan, işləgan 16 yıl işləgan dövrdə şurada aralaşdım, işlərə to'g'ri. Yetakchilar bo'lgach endi İngilizcha sizga keldilar endi shunga ko'ra.
Тагын бер бик зур усталыгыз бар. Ул да булса җыр язу. Инде үзегез җырлагач та бүген баян белән дә килгәч, сезне бер җырлатмыйча җибәрә алмыйбыз. Шуңа күрә әйдәгез әле бер үзегезнең берәр җырыгызны башкарып китегез әле безгә. Без бик тә шат булырык. Әлбәттә безнең тамашачыларыбыз да бик шат булыр иде. Артем, менә шушы урында да бүлдереп, шушы тапшыруга чакыруга менә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу бик большая честь индеме. Но мин үземә зур артистка, ниндидер эстрада йолдызларына тиңләмим дә, анда омтылмыйм да дигәндәй, халык бит ул үзе әдип, үзе зур дигәндәй, алар каралар. Но 2-3 көн дәврендә бер 4-5 кенә җыр язганмындыр әймәк. Шуның берсен ятлап бетерә алмадым. Безнең эстрадада көләләр инде. Фидел Зарипов белән Фидел дустым белән син кайчан ятлыйсың дип. Но бу чиракта мин инде күп җырлар белән 50-ләп 60-лап җырлый алам. Но менә монысын инде әзрәк караштыргалармын. Ярар. Кичәгенә кенә иҗат иткән җыр. Без шуның өчен сезгә пипитер әзерләп куйдык. Кайда ул безнең пипитеребез? Ул монда. Бирегез безгә пипитерне. Әле әпсен түпсен пипитер барлыкка килсен. Менә ул әзәтә бай, менә рәхим ит. Баяның шушында якынрак килеп куйсаң да була. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең алда Айзат әфәнде, мин рәхәтләнеп утырыйм әле. Җыр тыңларга. Мин үзем дә җырлап язгач, мин бигрәк тә. Каршыгызда Айзат Шәйхелмәрданов, нинди җыр белән? Җырның исеме Мин бит гади халыктан дип исемләнгән. Аны минем дядя була, минем абыем, Балтач Актаныш районы, Киров авылында бүгенге көндә яшәп ята, иҗат итә, бик күп җырлар авторы инде, Яхфәр Шәйхелмәрданов. Әки үземнеке. Шушы 2-3 көндә язылган. Свежий. Өр яңа табалар төшкән. Киттек. Sağışından yangın şalım bulan, kıygen şalım bulan baygıdan, Üz-üzümde tayıp duran fayşa, Kedip durgan aşı yazmıştan, Söylemişten silkilgenim fayşa, Tuyup bulmay bir şadlıktan, Yakşılarından akile hüresi, Bir kim kuymayı matur kırmıştan. Sen ahvalin sarayım peşinin, Ayten yavur üzen avursam, Ülşepsin her bir sözümün, Hali tügül keşi yazmıştan, Söylemişten sikirgenim kayşa, Tuyup bulmay bir şadlıktan, Yakşılarından akile hüresi, Berkim kuymayı matur kılmıştan. Hizmetimde valinin emirim, Gel almışa emme durmuşan, Şeymimin min varıl fişkelede, Durmuşundan vali halıktan, Söylenişten sikirgelim bayşak, Tuyup bulmay bir şadlıktan, Yakşılarından akile hüresi, Bir kim kuymayı matur kılmıştan, Yakşılarından akile hüresi, Bir kim kuymayı matur kılmıştan, Bir kim kuymayı matur kılmıştan. Айзат Шәйхелмәрданов, кайнар алкышлар җәмәгать. Бик шәп җыр булган бу Айзат абый. Бик шәп искитмәле җыр булган чын мәгънәсендә татарча, татар моңлы һәм мәгънәле, иң кирәклесе мәгънәле җыр булган. Менә шундук сорау. Күптән ачылдымы бу талант? Артем дустым, мин Балтач районына кайткан елларда күңелемә килә башлаган шундый уй хисләр. Юлларда, теге юлда. Әйе. Митем күңелдә, йөрәктә нәрсәдер бар бугай минем дип.
Һәм Балташ Түнтәр авылында эшләгәндә беренче ике чырны яздым инде. Анда Кыңгыраулы мәктәп еллары. 2 чырны яздым шул чорда яза башладым. Бу ничәнче еллар инде бу? 2000-дән 2003 тирәсенә хәтле. Инде Балташка багышланган. Алар минем бүгенге көнгә хәтле телефонымда ята, иске телефонда, Nokia телефоннарында. Шул ничек яздырганмы, шул кеш ята, менә мин аларны әзрәк күтәрә башладым. Но менә бу язган соңгы бер атна эчендә язган җырлар алар инде свежий әле. Бардыр бер 10-15 җыр бар. Айзада сырым инде сатасызмы бу җырларны? Нинди ярчы, нинди сату турында әле. Менә безгә хәзер язмыш шулай юллар бүләк иткәч инде, Казан шәһәренеме, республикабызны бүләк иткәч, шушында безгә әзрәк Ходай Тәгалә шөгыльлән, үзеңнең талантың өстендә әзрәк эшлә дигәндер. Менә шуңа күрә мин аларны әкренләп язып, алар өстендә эшләп, халыкка чыгарасым килә, үземне дә әзрәк күрсәтәсем килә инде. Булай теге бүтән артистлардан башкартырга дип әйтимсең инде. Андый фикерләрем тоже бар. Чөнки менә бу көндә автор башкаручылар дип әйме. Бик сирәк чынлап не мне судить, конечно, мин бит ул өлкәдә специалист, но безнең татар эстрадасында булсын иде менә шундый критиклар әйме. Мин үземнең генә фикерем бу. Шулай дөрес фикер бер караганда. Критиклар булсын. Чөнки мин булдырам, менә мин бүгенге көндә үземне мин гармунчы микән әйтәм, мин җырчы микән, мин биюче микән, бөтен яктан да уйлыйм инде. До сих пор 40 яшькә җитеп әле кайсы өлкә чынлап миңа Худайдан бирелгән икән аңлап тирәм. Шуның шикелле халык арасында бит ул бөтенесе дә талпына. Бүгенге көндә 600ләп, 700ләп, анда 800ләп җырчы булса, аны кемнәр безнең Хәмдүн апалар әйткәндәй, барсы да булсын сүздә халык өчен сайланырга ирек була шулай бит. Рәхәтләнеп тыңлый, күпме күбрәк мөмкинлекләр зуррак тыңларга, аң фикере, белеме, рухи халәте бар яктында кеше ачыла зурая гына шулай бит. Fikrim şu olan ne? Әйбәт пауза булды бу. Әйбәт пауза. Фәрештә ишеп китте яңана Gong TV студиясы өстеннән. Шулай дип әйтергә кирәк бу очракта. Булгалый торган хәл. Азат абый, менә сез үзегез баянчы, биюче, җырчы, автор башкаручы. Буйсын дигәндә, Былай гына әйткәндә менә любой нинди генә театрда да баш рольләр башкаручы, геройларны башкаручы буйсыныгыз, кыяфәтегез бар. Иң мөһиме, артист булу өчен нәрсә кирәк менә сезнеңчә? Нәрсә кирәк? Менә Арчам, дустым, әйтеп үткәнемчә, әле без мин үземне һаман да артисттер дип, зур артисттер дип санамыйм. Беренчедән, сез санамасагыз без саныйбыз. Рәхмәт, бик зур. Инде менә бүгенге көнгә хәтле мин шулай егетләр белән дә, дуслар да әйтәм дә, өзәп, син бөтен яктан да мөмкинлегең бар. Нишләп җырлый белгәнендә, белмәгәнендә җырлый бит, чыга эстрадага чыга, җырлар сатып ала дип. Беренчедән мин әрсезлегем юк. Әрсезлек ул кирәк. Только вперед. Бүгенге заманда бигрәк тә. Менә минем 100%-тан 80% минем тормозым, ул рычагым шул әрсезлек. Әрсезлек, кыюсызлыгы бар. Менә әрсезлек, слишком воспитанный, безнең 80-90 еллар тәрбия шундый булды. Әниләр безгә кеше иберне тимәскә, кешене рәнҗетмәскә, әйткәндә подвайдер ярмыйча. Менә минем бөтен гомер тормышымда ул инде кешене рәнҗетмәскә иң мөһиме, Алла карап матур гына эшләргә. Но артист буларак артистларга менә шул үз өстендә эшләргә кирәк. Эстраданы бар әзрәк изучать итәргә кирәк дип саныйм инде. Чөнки однообразие киткән, баянчыларда да однообразие мәсәлән бар, җырчыларда да бер төрлелек. Рус эстрадасын, чит ил эстрадаларын тыңлап үзебезнең яңартырга кирәк. Менә сез әйтегез, кеше рәнҗетмисез, шулай да бит әле үзең рәнҗетмәү белән генә кеше сине рәнҗетмичә тормый, шулай бит. Менә үз юлыгызда, менә шушы мәдәният юлында дип әйтергә кирәк. Нинди каршылыклар булды? Нинди каршылыклар аша үтәргә туры килде? Менә бу урында бәлки мин тәмләп, уйлап сөйләшсәң, әмма тапшыру җитмәс иде, шулай. Мин күбрәк абстрактный итеп, түгәрәк дип әйтергә тырыштым барсында. Чынлап, менә минем
гаепли торган гадәтем юк. Мин барсын онытып барырга тырышам. Шуңа күрә менә хәзер син Артем сорау биргәч тә мин инде начар якларын бөтенләй. Бәлки шуңа Ходай Тәгалә туктатып, менә монда син Балташта эшләдең. Хәзер кит әле Казанга дип шулай иттереп йөртәдер дә Ходай Тәгалә. Шуңа күрә тормышта начар кеше дә кешене тәрбияли. Яхшы кеше дә үзенчә тәрбияли. Яхшы кешенең дә начар яклары кирип калырга мөмкин кешене тәрбияләгәндә. Шуңа күрә җәмгыять бер-берсен тәрбияләйләр. Мин санамыйм. Бер начарлыкларда берүне тимәде дип әйтү туры дөрес түгел. Ул тормышта тие. Но ул да тәрбияли кешене. Шулай. Хәзерге заманда заман психологиялар төрле китапларда языла, хәзер интернет тулы тәрбия. Әлбәттә, менә бит Казанга килгәнсез. Шулай монда бит инде байнислар да Балташта кебек кенә түгел, бары нидер конкуренция, шулай каршылык бит бик зур конкуренция булар. Бары нидер каршылык тудыра артист кешегә. Шулай бит инде үзеңә әлбәттә чын мәгънәсендә тырышырга, эшләргә нидер яңалык кертергә кирәк. Сез инде үзегез дә әйтеп киттегез, корпоратив дигәндә бәйрәм, мәҗлес, банкетларда эшләгән кеше. Менә инде биючи дә, гармончы да, җырчы да булгач, сез инде сезнең заказларыгыз күптер дип уйлыйм. Теге баянда уйнарга да чакыралар, җырларга да чакыралар дигәндәй чакыралардыр, әле сөйләп китерсез. Менә банкетларда эшләү ул ниндидер тәҗрибә бирәме артист кешегә, яисә артист кешенең урыны менә сәхнәдә генә булырга тиешме? Сталыгына менә инде зыян китерәме уларның? Яки уларның сталыгын арттырадыр? Минем уйлавымча, зыян беркайчан зыян итми. Чөнки халык сайлый. Беренчедән. Кешенең кайда үзен үзе үстерә, кайда тәрбияли, ансы бит менә шәхеснең үз эше. Әдәм баласының үз эше, шулай бит. Общество, җәмгыять тәрбияли әлбәттә. Бит күп очракта менә ул рус эстрадасында да, чит ил эстрадасында да банкетный вариантта чыкканнар, алар более ничектер иркенрәк, практичныйрак булалар. Менә безнең эстрадада шулай әкренләп соңгы елларда зур юллар, зур ачышлар ясыйлар. Җырчылар да күп булсын яры. Консерваторияларда укыган, музыка мәктәпләрендә музыка көллиятләрен бетергән шын профессиональ җырчылар, шын табигатьтән Ходай Тәгалә биргән тавышлы мөмкинлекләре, инструментларда уйный торган мөмкинлекләре булган кешеләр югалып кала. Менә шушы золотая середина шушында инде. Укыган чорда аларны практик яктан әзрәк сынарга кирәк, җибәрергә кирәк практик яктан. Аңа мөмкинлек ирек бирергә кирәктер дип саныйм. Моны инде дәүләт уровеньда ничектер контрольдә торырга кирәк. Контроль, не то слово контроль, ничектер мөмкинлек бирергә кирәк, ниндидер законнарын табырга кирәк практик яктан. Дәүләт вәкиле түгел, но закон куйша түгел. Дәүләт вәкиле әйттегез әле, законнар табырга кирәк. Шулай ук сез бит менә үзегез әйттегез әле, Елабугада вакытта сез артист булып биргәнсез һәм без бу эшне күрдек, чөнки менә Эльмира Гилфановның яратам дип әйтте алмадым дигән клибында сез актер буларак төшкәнсез һәм без бу клипны яратып карадык. Сез анда чын мәгънәсендә шундый образ башкаргансыз һәм тамашачылар да шушы образда күреп китсеннәр әле. Әйдәгез бергәләп күз салыйк. Uzun kebek gider, uzunluğun kimler ölçegen. Eligine yanımdaydın sen, yazmış melle bizmi urdegen. Xatirdə saklarman, min saklarman. Tik köngülümdə qaldı bir ökünüş. Yaratam deyip kine əйтə almadım. Әйтер сүзләр бик
kirdi de quyoshni oldi qaytir yo'llarla qarab seni kuta ko'zlarim toldi Şaşıp yaratıver Sen dip yaşavımını bilesin Dik şulayda Gözlerine qarab Yaratam dip kile eytesin Әлеге образ шундай бик кырыс образ булган. Каршы килмәдеме бу сезнең психологиягызга? Ничек тудырдыгыз сез бу образда? Әллә бер дәресләргә йөрдегезме? Кем өйрәтте? Берәр нинди теге булдымы өйрәтүчеләр дигәндәй? Артем, бу образ иң беренче инде мин шушы җырга әйләнеп кайтсак, Илмира Гилфановага һәм инде шушы клипны төшергән Ойдар Шәймәрдәновка бик зур рәхмәтле беренчедән чакыруларына, миңа тапшыруларына. Әнә баш ия отыгда камера артында. Рәхмәт Ойдар бик зур. Чөнки Амит образны тулыр өчен, аны күзаллау өчен бик зур көч кирәк. Рәхмәт Ойдарга, Илмира Гилфановага бик зур рәхмәтлемен. Но шаярту булса инде әлбәттә хатыным әйтә. Менә кара, менә шушы урында нәкъ үземнең йөзем ачылган дип. Шайтып шаяртам инде хатыным. Но мин һич тә алай димәсем, Сез андый кеше түгел. Юк, күңелем белән мин утырып, әгәр дә кино караганда, или җырлаганда, кемдер булса, итальянский җырларны күп тыңлыйм хәйран. Әле итальянча җырлыйсыз да? Җырларга әле җитешмәдем, өйрәнергә исәбем бар. Теленнән куркам. Дөрес җырламасам, тәнкыйтьләрләр дип. Менә караганда, тыңлаганда сөйләп киткән фикерегезне белдердем. Хатын шулай дигәч инде, һич мин алай дип әйтмәсем. Мин тутып елый да башларга мөмкин. Мин бик җалак кеше, чувствительный кеше дип әйтәсем инде. Но ачуны чыгарсалар, менә шушы җырдагы шикелле ачулы була алам әлбәттә, сүздә. Но күбрәк мин творческий личность, йомшак, чувствительный, отдачам бар дигәндәй, ничек. Вот, җырда ул чын-чынлап образны менә шулай тәкъдим иттеләр. Һәр җирнең дә образы була бит.
андай кешеләр бит тормышта бар, дөрес сайлаганнар. Әлбәттә. Бу образны, мине ул образга сайлаулар ансы халыкка инде решать. Дөрес чыкканмы, чыкмаганмы? Сезнең телохранителегез бик серьезный кеше. Ин тамашачылар карагандыр ул кешенең кем икәнен әйтеп битмибез. Менә шуның өчен әйтәсем килә, рәхмәтле дип. Мәсәлән, Айдар унда мин булсам, анда индидер тазарак, здоровыйрак, теге природный әшәке, хисле әшәке йөзле не утыртырым. Ну, хикмәт бит анда түгел. Менә куйганнар, алар минем шундый кайфым булган очракта да мотор иттереп, мотор күңел белән килгәндә дә шушы образны создавать итә белделәр. Менә хикмәт профессионализм. Операторларның профессионализмында да тора. Төшерү, утлар белән килү, бөтен моментларны эләктерү, аларны образны тудырып, халыкка җиткерү. Молодцы, бик зур рәхмәт миңа. Хәзер менә бик популярлашып бара шундый әйберләр, иҗади кичәләр оештыралар. Инде бик күп артистларда оештырды концертта түгел, ул иҗади очрашу тамашачылар белән аны төрле банкет залларда оештыралар. Менә туган авылым монда үткәрделәр күп кенә артистлар. Сезнең шундый хыял юкмы? Менә сезнең бит осталыкларыгыз күп, шундый иҗади очрашу оештырырга. Достым, мин 2000 елда кайтканнан соң, ничәдә бул 6да, 2006 елларда, 7 еллар тирәсендә иҗат концертын эшләдем. Ул чорда безнең менә Фидия Зариповлар шул ул вакытта Алсу Харисовналар Балтач районы безнең мәдәният бүлегендә эшләде. Ул чорда бик поддержательләр, моторына кичә ясап. Но мин бүгенге көндә Казан җирлегендә Әле иртәрәк дип уйлыйм. Мәркәзебез Казанда республика өчен иртә, бик тә иртә. Хотя яшебез барса да, но багаж бар, конечно. Но хәзер ничектер излекле рәвештә үзебезнең өстә эшләп, халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, бөтен юнәлешләрен тәртипкә салып, үзебез өстендә эшләп, җырлар өстендә, әсәрләр өстендә эшләп, шуннан соң гына. Бунда где-то бер 5 елдан, 10 еллардан соң гына бу уй фикерләр килде тормышка. Шулай. Шулай дисәм әлегә. Менә киләсе 1, 2, 3 елларга нинди хыялларыгыз, нинди хыяллар әле тормышка ашмаган шулар турында сөйләп китегез әле тамашачыларыбызга. Менә мин бүгенге көндә бит әле шәһәр филармониясында эшләвем, төп эш урыным шәһәр филармониясында. Мин инде солистларга, җырчыларга уйныйм, сольный чыгышларым инде гармоннарда. Мысы төп эш урыным әле музыка мәктәбендә дә эшлим мин, балалар Бакиров номер 6-нчы Әнвәр Бакиров исемендәге музыка мәктәбендә аккомпаниатор, концертмейстер булып эшләп. Менә әлегә мин кирип чумдым Казанына. Шушы 2-3 ел эчендә җырлар белән җырларны иҗат итәргә, чөнки мин күңел калында кыллар селкенде, гитара кыллары шикелле талпындылар алар. Димәк, нәрсәдә клип чыгарга тора. Җырларны күтәргә иде. Үз өстендә профессиональ әзрәк менә тавышларны куеп, дөрес юнәлештә профессионал баянчылар. Мин 16 ел документлар белән утырып, документлар белән эшләп, мин 56 клублар чилтә директор булып эшләдем. 16 ел гомер үткән, документлар арасында барыбер Осталыкны күтәрергә кирәк. Восстанавливаться итәргә кирәк дип саныйм инде. Минем күңелемдә, йөрәгемдә, башымда, аңымда рухи яктан барса да баралар, заложено. Җәмгыятьтән, артистлар арасыннан да, бөек шәхесләр осталыкларынан да әйтәләр, останың үзен күрмәгән, оста түгел дип. Ул чынлап шулай. Ул осталарны мин бик күп күрдем инде хәзер. Бик күп аралаштым, күп эшләдем яннарында басып дигәндәй. Шуңа күрә менә шу 2 ел эчендә шу җырлар өстендә профессионализм эшләргә. Үзебезнең мөмкинлекләрне ныгытырга иде. Азат абый, бик җитди һәм бик күңелле сөйләшү булды. Клипта алдык, уйлашып та алдык. Инде тамашабызны түгәрәкләргә дә вакыт җитә. Шуңа күрә тамашачылар белән саубулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дип әйтергә кирәк. Шушы вакытта Азат абый әйтегез, менә шушы камерага. Шусына беләсезме? Камералар бик күп. Арзым иң элек сезгә бик зур рәхмәт. Тапшыруны шулай. Мин чын дөрес әйткәндә, бүгенге заманда реклама кирәк бит, әлбәттә, һәрбер өлкәдә, һәрбер хезмәткә, һәрбер шәхескә
reklama kerak. Bilib bitirməyəm. Min şım dürüstünü aytam. Менә Гөлшат белән сезнең хезмәткәр siz aralashgandan birli oylarını biləydim. Kim təqdim etkən, qaydan kelib eləkən mümin şaqqatımı, şunşunlab sizin topşuruğu şu vaqtda izuş etib çıxdım. Zor iş başqarasız. Birinçidən şunşunlab uruş şəkildə başa çeystəyimi. Allah'ın rəhməti yağsın, isen sağ olağız. Allah üçün işlərgə mənə şulay dövamını bulurğa. Başlanğıç artistlarını, şəxslərini, büyük kişilərini, gadi kişi olsun, kim gene buluna qaramasdan xalq üçün işləb, şulay көтәрергә, тырышырга, эшләргә насип etsin. Айдар Шәймәрдановка бик зур рәхмәт, достым. Гөлшатка һәм инде Ринаска бик зур рәхмәт. Тоза сау булык, сау сәламәт яшик. Hörmətli tamaşaçılar, şuшы урында инде саулашабыз. Айзат абый, инде безнең гармон үпкәләр, әгәр дә без аны уйнатмасак, шуңа күрә рәхим итегез. Уйнап бирегез безгә бер көй. Үпкәләп калмасын әле гармон. Нинди көй уйныйбыз? Артем достым, менә Ахун авылы дигән көйне безнең җырлаган артистларыбыз бар içinde. Ахун авылы ул миңа бигрәк тә кадерле, чөнки бүгенге көндә 96 яшьтә Миңнур исемле әбекәем, исән сау әтинең әнисе шул Ахун авылыннан. Минем баба исән вакытта да алар шушы көйләрне әзизләп кенә көйләп йөриләр, но мин чын-чынлап Ахун авылы көй икән белмидем. Менә мин шушы 2 көндә генә әз генә өйрәнештирдем. Уйнап тырышып карыйм сезгә. Әмдә тамашачыларыбызга уйнап күрсәтәбез. Papuri булыр, Ахун авылы көйеннән башлап, идилләре, күлләре, һәм инде Крәшин халык җыры белән төгәлләр без әзрәк мажорны нотада. Ай душа, май. Киттек әйдәбез давай.